Мөслимдә әллә нинди оста кешеләр бар. Шуларның берсе, Мөслим авылында гомер кичерүче Җәмил абый Вилданов. Ихатадагы һәр нәрсәгә аның кулы тигән. Менә бу таганнарны да Җәмил абый үз куллары белән ясаган. Озак еллар район газ эксплуатация хезмәтендә эшләүче Җәмил абыйның куллары алтыннан диярсең. Пөхтәлек бөркелгән ишек алдында һәр нәрсәнең үз урыны бар. Балачактан килә инде бу шөгыльләр миңа инде. Анда барсы да шул әткәйдән, әнкәйдән дигәндә, әнкәйнең тәрбиясе, сабырлыгы инде. Әткәй инде безгә оста куллы кеше. Ул тоже инде шул техника белән колхозда ниндидер нәрсәләрдер уйлап чыгару өстендә дигәндә эшләде инде. Аннан соң инде мин шунда эшләп йөргәч, колхозда инде унны бетергәч, армиягә барып кайткач әле байтак кына шунда эшләп йөргәндә инде. Шунда техникалар ясап үземдә мопед моторыннан, шунда аннан пускачтан, шунда зит моторларыннан төрле-төрле шунда ясаштырган булды инде. Ир-ат кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дип юкка гына әйтмиләрдер. Тимердән әйберләр ясау белән кечкенәдән шөгыльләнә райондашыбыз. Соңгы елларда Җәмил абый шәхси хуҗалыкта кулланылучы техникалар ясауга өстенлек бирә башлаган. Узган ел җир сөрү һәм җир тырмалау агрегатлары, мототехника, мини-трактор ясаган. Мотоблок чыкты бит инде ниләрдә инде. Ул безнең якка соңрак килде мотоблоклар. Моннан соң инде мәйтәм мотоблок белән генә булмый. Мотоблок белән шикәртеп карыйсың да бакчаларны билгә төшә, действительно билгә төшә инде ул. Моннан соң яшь барган сәламәтлек тә бераз шунда үзен күрсәтә башлый. Моннан соң мәйтәм туктале, бер техника эшләп карарга кирәк әле дип үземнең ниләрне җыеп, бөтен мозгадагы дигәндәй баш миемне уйлатып, шулай ясап карадым инде. Кулы эш белгәч, әллә нәрсәләр ясарга сәләтле Җәмил абый. Менә бу үзенчәлекле урындыкны ул машина детальләреннән җыеп куйган. Бу урындыкны мин үзем уйлап таптым. Бу җиңел машинаның пружиналары уралып йөри иде, малайлардан калган. Менә шул дискны кистем дә, әкрен генә менә анда аягын куя торган җире бар аның специально. Әле арка терәү бар, ягын алып аттым. Шулай утырасың да, шулай уйланып утырасың, тагын иртәгә нәрсә ясарга микән дип. Җәмил абый районның газ хезмәте идарәсендә авария хезмәте машинасын йөртә. Оешмада да үз кеше ул. Өч дистә елдан артык эшләү дәверендә кемнәр генә аңа ярдәм сорап мөрәҗәгать итмәгәндер. Аның инде ни запчастьларын инде металлоломга барасың да аласың инде. Двигатель инде ул Чаллыда барасың, сатыла алар, алай бик кыйбат түгел. Үзеңә нинди нидә кирәк, мощностьта шундыйны табып була инде. Җәмил абый бу җәйгә яңа төр техника ясарга планлаштыра. Кирәкле деталь һәм запас частьләрне ул кибетләрдән дә сатып ала, заказ белән дә кайтарта. Шулай инде, кулы эш белгәннәр таулар күчерә ала. Лилия Шәймиева, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе.